Авыр сорауларга җавап бирергә, табышмакларга җавап табырга дип бүген безгә Альмира һәм Алмаз исемле укучылар килде. Эфирда акыл батыл тапшыруы. Исәнсез, егет кызлар? Исәнсез. Инде түземсезлек белән сезнең белән танышуны көтәбез. Альмира, сүз сиңа. Минем исемем Зиядинова Альмира. Мин 2-нче татар гимназиясенең 5-нче Б сыйныфында укыйм. Минем яраткан фәннәрем ул ана теле һәм рус теле. Мин бию түгәрәгенә йөрим. Бию белән мин күп җирләрдә булдым. Күп урыннар алдым. Син үзең генә бисеңме яки бер ансамбльдә? Ансамбль белән. Ничек аталасыз ансамбль? Безнең ансамблебез ул Казан, группабыз Сәйяр. Сәйяргә йөрисең. Әйе. Ярар, бик яхшы. Бию белән киләчәктә шөгыльләнергә уйлыйсыңмы? Әйе. Без сиңа уңышлар телибез, сине зур сәхнәдә көтеп калабыз. Инде синең көндәшең, бүген сыйныфташың, шулай бит? Әйе. Алмаз белән дә танышыйк. Минем исемем Минебаев Алмаз. Мин 2-нче татар гимназиясенең 5-нче Б сыйныфында укыйм. Минем яраткан фәннәрем бу математика һәм инглиз теле. Бу елда мин математиканың олимпиадада республика турында чыкканмын. Буш вакытта китаплар укырга яратам. Бүгенге тапшырудан нәрсә көтәсез? Авыр сораулар. Авыр сорауларга җавап бирәсегез килә инде сезнең. Кызык сорауларга. Кызык сораулар. Ярый, карарбыз сорауларыбыз никадәр авыр һәм никадәр кызык булуын тапшыру ахырында үзегез бәя бирерсез. Сез әзер булсагыз, тапшыруыбызны башлыйбыз. Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруының 1-нче турын башлыйбыз. Алмаз үзе белән таныштырганда әйтеп китте, китаплар укырга яратам диде. Альмира, син китапларга мөнәсәбәтең ничек? Мин дә китапларны укырга яратам. Әлбәттә, китап укымыйча гына безнең тапшыруыбызда катнашып булмый. Шуңа күрә китап яратуыгыз бик яхшы. Тамашачыларга да шуны киңәш итәбез. Инде хәзер әйдәгез 1-нче турның кагыйдәләре белән таныштырам. 1-нче турда барлыгы уенчыларга 3 сорау яңгырый. Сорау яңгырашка алар үзләренә бал куялар 0-дан алып 10-га кадәр. Җавап вариантлары тәкъдим ителә. Катнашучы дөрес җавап вариантын сайлый. Әгәр җавап дөрес икән, бал катнашучы исәбенә була. Әгәр юк икән, бал гомуми исәптән алына. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Алайса әйдәгез 1-нче сорауны укыйм. Игътибарлы булыгыз. Күләме ягыннан роман белән хикәя арасында торган эпик шешмә әсәр ничек атала? Бу сорауга 1-нче булып Алмаз җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең? 8. 8 бал уятабыз. Алмаз белән Альмира ничә бал бирә? 9. 9 бал. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Поэма, повесть, шигырь, парча, нәсер, риваять. Димәк, күләме ягыннан роман белән хикәя арасында торган эпик шешмә әсәр ничек атала? Алмаз, син җавап биргәнсеңме? Минемчә бу повесть. Ярый, Альмира ничек уйлый? Мин Алмаз белән килешәм. Минемчә, ул күләмле ягыннан роман белән хикәя арасында торган эпик шешмә әсәр ул повесть. Һәм сез чыннан да бик дөрес уйлыйсыз. Чынлап та повесть роман белән хикәя арасында торган эпик шешмә әсәр. Афәрин. Курыкмадыгызмы? Дәвам итәбез. Шулай ук әдәбият өлкәсеннән була чираттагы сорауыбыз. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Әлеге юллар Муса Җәлилнең кайсы шигыреннән? Бу сорау шулай яңгырый. Инде бу сорауга 1-нче булып Альмира җавап бирер. Ничә бал белән бәялисең? 10 бал белән. Бик югары бал куйды безнең Альмира. Муса Җәлилнең шигырьләрен беләсең алайса син? Ярар, тикшерербез. Алмаз, син? Мин дә 10 бал куям. Афәрин, хәзер әйдәгез җавап вариантларын укыйбыз. Бәлки сезгә җавап вариантлары кирәкмидер? Кирәк? Әйдәгез укыйбыз. Кичер илем, вәхшәт, җырларым, кошчык, соңгы җыр, балаексы. Димәк, бу юллар Муса Җәлилнең кайсы шигыреннән? Мин җырларым шигыреннән дип уйлыйм. Ярый, без синең җавабыңны кабул иттек. Алмаз ничек уйлый икән? Мин Альмира белән килешәм, җырларым шигыре. Афәрин, чынлап та җавабыгыз дөрес. Бу юллар чыннан да Муса Җәлилнең җырларым шигыреннән иде. Дәвам итәбез.
Келесі сұрауыбыз бұлай яңғырый. Американы кем ашқан? Демек, бізге Американы ашушы шәхісні еске түсіруге керек. Бұл сұрауға бірінші болып Алмаз жауап берер. Неше бал білен бейлесің? 10 бал білен бейлем. 10 бал қоя Алмаз. Альмира? Шулай 10 бал. Шулай 10 бал. Бейік жоғары балалар ойнатабыз біз сіздің білен. Әйдегі жауап вариантлары білен танышық. Дэвид Ливингстоун, Христофор Колумб, Фернан Магеллан, Михаил Лазарев, Абель Янсон Тасман, Эрнан Кортес. Американың ашушы Христофор Колумб була. Мин Алмаз белән шулай килешәм. Америка ашушы Христофор Колумб. Шынлап та Американы Христофор Колумб ашқан. Бик дөрес сезнең җавабыгыз. Шулай итеп без беренче турга йомгак ясыйбыз. Әлегә безнең Альмира беразны алда бара, ләкин Алмаз син һич кенә дә бирешмә, чөнки киләсе турларыбыз тагын да кызыклырак булачак. Икенче турны уйныйбызмы? Әйе. Кеттек. Альмира һәм Алмаз белән без иң акыллы укучыны ачыклавыбызны дәвам итәбез. Егет кызлар, татар теле белән дуслыгыгыз ничә икән сезнең? Яхшы. Яратып укыйсызмы? Әйе, без Альмира белән бу елда шәһәр турында да катнашак олимпиадада. Татар теленнән. Ләкин республикага чыга алмадык. Мин призер булдым. Сез, шундай демәк ярышларда, бәйгеләрдә дә катнашасыз. Демәк татар теле сезгә ошый. Әйе. Ул миңа бик җиңел бирелә. Биремебез булайрак яңгырый. Ижекләрне орта бару тәртибендә тезергә кирәк булачак сезгә. Ижекнең нәрсә икәнен беләсез. Шулай бит сез бит инде безнең 5нче сыйныф укучылары. Альмира, бу сорауга беренче булып син җавап бирерсең, бу биремне син үтәрсең. Шуңа күрә ничә бал белән бәялисең? Мин 7 бал куям. 7 бал куя безнең Альмира. Алмаз, син? 9. 9 балны куя. Алмазның Альмираны куып җитәсе килә ахырсы. Ярар. Аяз җавап вариантларын тәкъдим итәм мин сезгә хәзер. Демәк, безнең сүзләребез: китапханә, көн, башкала, энциклопедия, өстәл, прокуратура. Альмира, әгәр дә син җавап бирергә әзер булсаң, без синең белән бергәләп җавап бирер идек. Безгә ижекләрне орта бару тәртибендә тезергә кирәк булачак. Беренче сүз ул көн, өстәл. Өстәлдә ничә ижек? 2. 2. Аерып күрсәтә аласыңмы безгә? Өстәл. Яхшы. Аннан соң башкала. Син аерып әйт, безгә шулай синең белән уңайлырак булыр. Башкала. Ничә ижек? 3. Ярый, без синең җавабыңны кабул иттек. Хәзер без әйдәгез сорап карыйк Алмаздан. Ул ничек уйлый икән? Беренче ул көн, чөнки анда бер ижек. Икенче өстәл, анда 2 ижек. Аннары башкала, анда 3 ижек. Ижек. Башкаларда саныйм. Прокуратура 5. Энциклопедия 6. Бер сүзегез чыгып калмадымы? Һәм китапханә 4. Әйе, Альмира, син ничек уйлыйсың? Мин шулай куйдым. Демәк, ничек әйдәгез? Хәзер Көн, өстәл, башкала, китапханә Китапханәдә ничә ижек? 4. Аннан соң прокуратура була, һәм иң соңгысы ул энциклопедия. мин килешәм. Икегез дә бик дөрес җавап бирде. Чынлап та ижекләр буенча көндә әлбәттә инде безнең бер генә ижек. Өстәл сүзендә 2 ижек, башкалада 3 ижек, китапханәдә 4 ижек, прокуратурада 5, энциклопедияда 6 ижек. Чынлап та сез бик дөрес җавап бирдегез. Афәрин, бу тур бик җиңел булды ахырсы. Икенче турыбыз шуның белән тәмам. Хәзер инде безнең Алмаз бераз алга чыкты. Альмира, без сиңа килешкә уңышлар телибез. 3нче турны башлыйбыз.
Өченче тур benim ең яраткан тур, чөнки без анда сезнең белән артык җавап вариантын сайлыйбыз. Һәм бу турда ең күп буталчыклар килеп чыга безнең. Бәлки шуңа да мин аны яратамдыр инде. Сезнең белән без бүген төрле сорауларга җавап биреп карарбыз. Кайсыгызның игътибарлырак булуын, аннан соң белербез инде. Кагыйдәләр белән таныштырам. Сорау яңгырый, шулай сез үзегезгә балларны үзегез куясыз. Ләкин бу юлы без сезнең артык җавап варианты сайлыйбыз, яки дөреслеккә туры килмәгәнен. Әгәр дә сез дөрес җавап бирәсез икән, бал сезнеке юк икәнен дә гомуми сәбәбездән алабыз. Кагыйдәләрне аңладыгыз? Әйдәгез, хәзер бу юлы алмаз белән уйный башлыйбыз. Беренче сораубыз, беренче биремебез уку язу әсбаплары дип атала. Ничә балл белән бәялисең? 9 баллны бирә алмаз. Альмира? Мин 9 балл бирәм. Син дә 9. Ярый. Хәзер җавап вариантларын тыңлыйбыз. Дәфтәр, карандаш, бетергеч, китап, фотоальбом, атлас. Алмаз, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Дәфтәр, карандаш, бетергеч, китап һәм атлас алар укучы өчен кирәк. Синең букчаңда алар бармы? Синең букчаңда алар бармы? Әйе. Йөртәсең инде. Фотоальбом ул башка әйбер. Анда фотолар. Минем җавабым артык җавап бу фотоальбом. Синеңчә фотоальбом уку язу әсбабына керми инде. Керми. Җавабын кабул иттем. Альмира, синең белән килешәме, юкмы? Әйе, мин алмаз белән килешәм. Ул дәфтәр, карандаш, бетергеч, китап, атлас, ул уку язу әсбаплары. Ничек кенә булса да инде сез дөрес җавап бирдегез, чынлап та. Дәфтәр, карандаш, бетергеч, китап, атлас, уку язу әсбаплары, һәм менә фотоальбом инде безнең өебездә тора торган истәлек өчен кирәкле әсбап. Афәрин. Дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Тагын татар теле исегезгә төшә. Исем сүз төркеменә кергән сүзне бу юлы ачыкларга кирәк булачак. Бу сорауга беренче булып Альмира җавап бирә. Ничә балл куясың? Мин 10 балл куям. 10 балл. Алмаз? 10 балл. 10 балл. Калышырга теләми безнең алмаз. Ярар. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Туп, тәрәзә, күләш, сандык, йөзек, күз. Альмира җавап бирергә әзерме дигән исем сүз төркеменә? Күләш артта. Ул исем сүз төркеменә керми. Керми. Нинди сүз төркеменә кергәнен әйтә аласыңмы? Әйе. Туп, тәрәзә, сандык, йөзек. Күләш нинди сүз төркеменә керә? Күләш нинди сүз төркеменә? Алмаз беләме? Алмаз да белми. Ярар, синең җавабың ал. Мин Альмира кебек уйлыйм. Бу артык җавап бу күләш була. Исемгә ул керми. Альмира белән күләш алмаз бу сорауга бик дөрес җавап бирде. Афәрин. Дәвам итәбез. Киләсе сораубыз җиләк җимешләр. Бу сорауга беренче булып алмаз җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 9. Альмира, син? Мин 9 балл куям. Син дә 9. Сез бер-берегез артыннан кабатлап кына барасыз, ахрысы. Киттек. Банан, мандарин, алма, бәрәңге, әфлисун, груша. Алмаз. Җиләк җимешләр группасына бәрәңге керми. Мин шулай уйлыйм. Бәрәңге керми. Бәрәңге ул нәрсә икән соң безнең? Бәрәңге ул яшелчә. Яшелчә диләр безнең укучыларыбыз. Альмира. Мин дә шулай уйлыйм. Җиләк җимешләргә бәрәңге керми. Чынлап та бәрәңге ул яшелчә, җиләк җимеш түгел. Бик дөрес җавап бирдегез. Өченче турыбыз шуның белән тәмам. Чиратта безнең иң хәл иткеч тур. Бу турда барысы да үзгәрергә мөмкин. Икегезгә дә уңышлар телим. Алмаз, кәефләрен ничек? Яхшы. Сиңа гомумән уен ошадымсың бүген? Әйе, бик ошады. Мен син моңарчы карап бардым дидең, акыл байлык тапшыруын. Сорауларга җавап биреп барганың булдымы? Әйе. Уңышларың ничек? Сорауга җавап бирдем.
Бүген без сиңа төрле темадан сораулар әзерләдек. Монда инде татар теле дә бар, табышмаклар да бар, математика да бар, син яраткан. Шуңа күрә сиңа җиңел булыр дигән өметтә. Менә башлыйбыз. Әзерме? Әйе. Киттек. Беренче сорау. Бер елда ничә көн? Бер елда 365. Дөрес. Йолдызнамәдә игезәкләрдән соң нәрсә килә? Нинди йолдызлык килә? Игезәкләр. Бер, ике, өч. Кысла килә. Лимон нинди төстә була? Сары. Дөрес. Язның беренче бәйрәме? Беренче язның. Бер, ике, өч. 8 март була. Кичнең капма каршысы? Иртә. Дөрес. 17-дән 9-ны алгач ничә була? 17 минус 9. 8. Дөрес. Нәрсәне урыныннан күчереп булмый? Бер, ике, Белмим. өч. Җирне. Елның соңгы айы? Елның. Елның соңгы. Декабрь. Дөрес. 3 кат тун кигән кем салдыра шул елый? Суган. Дөрес. Эт, кәҗә, сыер булар нәрсә? Хайваннар. Йорт хайваннар. Йорт хайваннары. Бик дөрес. Альмира, кәйфләр ничек? Әйбәт. Ярар. Имтиханнар биргәнегез тапшырганыз бармы сезнең? Экзамен. Сезнең диктантлар, контроль эшләр битеме? Әйе. Альмира, мәктәптә контроль эшләр, диктантлар язганда дулкынланасыңмы? Бераз гына кай вакыт. Ничек җиңәсең дулкынлануны? Үзем ничектер шулай. Ярый. Без сиңа бүген сорау әзерләп куйдык. Бу кечкенә генә күрә. Имтихан инде үзенә күрә. Син аларга җавап бирергә тиеш буласың тиз генә. Әгәр дә инде белмисәң, белмим, я алга таба дип әйтәсең. Һәр бер җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Яме? Син әзерме? Әйе. Киттек. Беренче сорау. Бер елда ничә ай? 12. Дөрес. Йолдызнамәдә кысладан соң нәрсә килә? Бер. Алга таба. Арыслан килә. Көзен яфраклар нинди төстә була? Сары. Дөрес. Ватанны саклаучылар көне кайчан бәйрәм ителә? 9 майда. Юк, 23 февраль. Белем сүзенең синонимы? Оң. Икенче төрле? Зирек. Ну, яра, оң дип калдырабыз. Гыйлем дисәң дә була, оң дисәң дә дөрес. 12-дән 5-не алгач ничә була? 7. Дөрес. Җир шарындагы иң зур су асты хайваны? Кит. Дөрес. Җәй фасылы кайсы айдан башлана? Июнь. Дөрес. 100 кат киеп, барысы да төймәсез. Табышмакка җавап кирәк. 100 кат киеп, барысы да төймәсез. Көбестә. Дөрес. Аю, бүре, төлке булар? Җәнлекләр. Дөрес. Шундый күңелле уен өчен бик зур рәхмәт сезгә, Альмира. Алмаз өчен ата бик кызыксынучан егет кызлар икән, бик күп беләсез. Киләчәктә сезнең очрашырбыз дип өметләнеп калам. Әйдәгез турнир таблицасына күз салыйк. Ә бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Уңышлар сезгә. Сау булыгыз. Альмира һәм Алмазны лидерлардан нибары 2 балл айырып тора. Димәк, киләсе этапта без алар белән янә күрешербез. Нәкъ бер атнадан акыл батыл тапшыруында үз белемнәрен Алсу һәм Зөлфия исемле кызлар сынап карар. Аларның уенын карарга онытмагыз. Уен миңа ошады. Мин төрле укытучылардан, мәсәлән, әдәбият укытучыдан барча һәм шигырь турында сорадым. География укытучыдан шәхесләр турында сорадым. Шундый тапшырулар балалар өчен бик кирәк. Бу тапшыру миңа бик ошады. Монда бик кызыклы сораулар иделәр. Кайберләре кыен булды минемчә.